Сахнага чыгар алдымнан миңа медаль берелер экенин ишиткеч бигерээк шатлыклуу болду. Сахнага чыгып Ринат Зинурович көкрөгүмө медаль таккач ушундай горурлук болду. Чынында да татар халкына һәм дә инде башка халыкка хезмәт итәбез бит инде бездә үзебезнең Башкортстаныбызда. Шуңа күрә менә шундай вакытында лайыклы исемнәр бирелеп торса бигрәк тә күңелле. Матур үтте, без бер кайчанда ниндидер бош салларга уйнап, халык безне яратмады, кабул итмәде дип кайтканыбыз булмады әлегә кадәр. Аллага шөкер, репертуарыбыз бик матур иде, бай иде. 7 спектакль белән бардык бит инде без. Һәм тамашачы дәррәү кабул итте, аягыра басып шәбәкәйләделәр. Башта кыен кебек иде репетициядә йөргәндә. Инде залга чыккач, әллә тамашачы белән бергә, әллә инде образга кирип китеп, шул үзебезнең декорацияда уйныйбыз бит инде. Шуңа күрә миңа бер авырлыкта сизелмәде. Шундый рәхәтләнеп, матур итеп, дәртләнеп уйнадык. Тамашачы бик матур кабул итте. Һәрбер сүзебезне йотлыгып тыңлап, көлеп, шатланып, озак инде безне сәхнәдән бик озак чыгармый тордылар, чәчәкләргә күмделәр. Менә миңа шунысы күңелле булды. Әле кайткач, театрга килеп кергәч, театрның хезмәткәрләре каршы алдылар да, "Эй, сез күңелсез театрда буш" диделәр. Миңа шулкадәр күңелле. Менә безне шулай кабул иткәннәр өчен үзебезнең театрыбызда шатланып көтеп утырганнар безне. Инде хәзер дә шатланып эшкә тотынабыз иртәгәдән.